Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген сишәмбе 19 гыйнвар. Мин Эльза Әхмәҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме. Шушы минутларда безнең белән булган һәр тамашачыга матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Тарихка бүгенге көн нинди вакыйгалар белән кирип калган? Шул турыда кыскача булыр. Бүген христиан динен тотучылар крещение бәйрәмен билгеләп үтәләр. Бу иң олы бәйрәмнәрнең берсе. Крещение суы сихәтләндерү кешенә ия дип санала. Шулай ук бу көнне елга күлләрдә бөке ясап, су кыйну йоласы үткәрелә. Мең 1825 елның 9 гыйнварында Америкалы Эзра Даггет консерв банкаларына патент ала. Беренче булып диңгез балыкларын консервлыйлар. Бүген исә консерв продукциясе иң халык ашамлыклары булып санала. Бүген иң үзенчәлекле бәйрәмнәрнең берсе Әфлисун әкиятләре көне. Һәр Әфлисун эчендә кечкенә генә кояш яши. Әфлисун витаминнарга бай җимеш. Анда С, А, Е витаминнары, Б группасы витаминнары, шулай ук кешегә бик тә файдалы пектин бар. Тапшырубызны Татар йөзе рубрикасы дәвам итә. Язучы Рабет Батулла Казан ханлыгы алынганнан соң туган беренче шагыйрь Мәүлә Кылый иҗатын барлар. Исән саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Татар мәшһүрләре турында. Менә тарих турында уйланганда гаҗәпкә каласың. Безнең ниндидер күтәрелеш чоры булган халкыбызның, ниндидер түбән тәгәрәгән чорлар, җиңелгән вакытларда булган. Шагыйрьләребез күп, меңнән артык шагыйрыбыз бар безнең, саны китсәң. Нәкыя Исәнбәт сүзе белән әйтәм сезгә. Меңнән артык шагыйрыбыз, язучылар гына түгел, шагыйрыбыз, язучылар да аннан артып китә. Менә безнең караңгы чорлар 1552 елда караңгы чорлар башлана. Алда безнең шагыйрыбыз Кулгалиләрдә, Сөләйман Суариларда, башка шагыйрьләребез бар. Кинәт менә күп шагыйрьләр биргән халык тынып кала җиңелүдән соң. Таратыла, куып җибәрәләр башында. Һәм кем әйтмешли, дошманнар кирип тула илгә. Караңгылык чоры менә регресс чоры башлана. Bir şair yok. 10 yıllar, 100 yıllar öte bir şair bilmegen Tatar. Менә шул вакытта 17-нче гасырның азагында инде биттек дигән чоракта bir шагыйр исән калган аның шигырьләре, ул Мәүлә Кылый. 17-нче гасырның азагы. Мәүлә Кылый. Ул Мәүлә Гал дип тә әйтәләр, аны Мулла Гал дип тә әйтәләр, Бәйрәм Гали дигән исеме дә бар бугай аның. Ләкин ул үзенең әсәрләрендә үзен Мәүлә Кылый дип әйтә, ягъни Аллаһның кулы дигән сүз. Аллаһның кулы дигән сүз. Ул Чыты авылында туган. Менә шушы теге караңгы чорлар вакытында күрәсең, аңа яшәүе кыен булган. Һәм ул урын күчеп йөрергә мәҗбүр булган. Әйтик, Чытыдан, Питрәч ягындагы Чыты авылыннан ул Булгарга күчә. Булгар шәһәре тирәсендә ул яши. Аннан соң теге Әлмәт ягындагы иске Иштирәк авылына күчеп китә. Аның шигырьләре гаҗәп кызык, суфийчылык белән шөгыльләнгән. Гаҗәп, ул төшенкелеккә дә бирелгән. Ул кайгырганда халкы өчен шул ук вакытта гаҗәп дәрәҗәдәге күтәренке рухтагы шигырьләрендә бар аның. Аны да калдырган. Безгә мирас итеп. Менә без мәхәббәт шагыйры дибез. Әйтик, мәсәлән, без уены чыны белән мәхәббәт шагыйры Рәдиф Гатауллинны атыйбыз. Чөнки ул һәр вакыт мәхәббәт турында яза. Гәрчә шагыйрьләр барысы да мәхәббәт турында яза. Менә мин иң беренче Мәүлә Кылыйны атар идем. Менә ничек итеп ул ир белән хатын мөнәсәбәтен гүзәл сурәтли. Хәләл нуры,
nurlu turur, güneş nurdin, halal bilen suyuşmak, tatlı baldin, iki halal bir-birsine hoşnut bulsa, naziklikte nazik nişke kıldin. Ir hatın mahabbette sohbet kılsa, onlar için hasenetler hasil bulur. Kız ulan ravşan durur, yaktı kündin. Atan ağa lezzetliktir şeker baldin. Hak emri ile helaline tapşırmaklık. Naziklikte nazik durur, üzülür kıldin. Bu bitmine kiyevge bir turunda söz var. Helal degen söz, ol nikahlı katın, nikahlı ir degen söz. Ir ata-ananın kızını süyüp üstürüp helaline tapşırmaklık. Görəsiz mi? Nindi güzel. Hatın kızın bir-birsin, ir bilen hatın kızın bir-birsinin mehabbet anlatışığı, maturluğu turunda yazgan. Mene anlaşılmagan sözleri de var. Mene arayın alında. Aytik hasenetler degen söz, lezzet degen söz, ol baylık degen söz. Sohbet kılsa evet, sohbet. Ir bilen hatın bir-birsi bilen sohbet kılsa, şol kadar nişke kılkıbık dey. Nişke kılkıbık, ol üzülür kıbık deyim. Mene hazır ime şiirini belki yanadan tınlap karara kerektir bu sözlerini anlagandan soň. Siz yanadan tınlarsız, elbette. Hazırga sağ kalıgız, kilesi şuraşularga kadar. Туры эфирда хәйрле көн Татарстан тапшыруы. Дөнья буйлап 7 миллионга якын татар азмы күпме туган телебезне белә. Татарстанда яшәүче 2 миллион татарның исә бик азыгына туган телебездә камил сөйләшергә һәм укырга сәләтле икән. Бу кызыклы һәм шул ук вакытта кызганыч күренеш. Туган телебезне саклап калу һәм үстерү проблемалар турында без студиябызның кунагы, Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтының татар әдәбияты кафедрасы мөдире, филология фәннәре докторы, профессор Флора Сәгыйть кызы Сәйфуллина белән сөйләшербез. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көннәр, Илсә. Хәерле көннәр, хөрмәтле тамашачылар. Телебезне үстерү һәм саклап калу бу инде сәясәтебезнең төп темаларының берсе. Соңгы вакытта бигрәк тә күп сөйләшәбез бу турыда. Никадәр бу уңайлы, никадәр бу вакытлы? Әлбәттә, телне саклау татар җанлы булган, татарның бүгенге көне киләчәге турында борчылып бишегән һәрбер кеше өчен бик әһәмиятле көн кодагына суга торган мәсьәлә. Ул һәрвакыт шулай булды һәм булырга тиеш тә. Башкача мөмкин дә түгел, чөнки милли тәрбия, милли белем бирү системасында үзеклек була алмый. Башкача әлеге үзеклек бушлык китереп чыгарыр иде. Шуңа күрә, әлбәттә, бу бик актуаль һәм кирәкле мәсьәлә һәм бүгенге көндә аеруча әйтик, бу юнәлештә укытучылар кадрлар әзерләү төп мәсьәләләрнең берсе дип әйтәсем килә. Башлангыч белемнән алып, әйтик, югары укыту системасына кадәр бер үзлексез укыту системасы булган очракта, әлбәттә, телебезнең киләчәге булыр дигән өметтә без бүген менә сез әйткән Казан Федераль университетында филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында милли мәдәни укытучылар, укытучы кадрлар әзерләү белән шөгыльләнәбез һәм бу юнәлештә инде бер үзлексез эш алып барыла. Менә бүгенге көндә дә без һәр ел татар филологиясенә бер төркем педагогик белем бирү юнәлешендәге татар теле әдәбияты юнәлешендә тагын бер төркем укучылар кабул итәбез, студентлар кабул итәбез. Әлбәттә, менә аның тагын бер кызыклы ягы бар. Бүгенге көндә без бу белем бирүнең киң аспектта карыйбыз һәм шуңа күрә әлеге белгечлекләргә өстәмә белгечлек буларак журналистика, татар журналистикасы филология юнәлешендә мисал өчен яисә төрек теле, инглиз теле, кытай теле өстәмә белгеч буларак бирелә. Бу инде укучылар өчен, булачак укытучылар өчен инде мөмкинлекләрен киңәйтү максатыннан да һәм телләрне киң аспектта өйрәнү максатыннан да оештырыла, алып барыла. Там бер кызыклы юнәлешегез бар, математика, география, башка фәннәрне укытучыларга да татар теле керә икән бит. Елза, менә шушындай бик үзенчәлекле Татарстан дәүләт тарафыннан ярдәме белән дип әйтик, аның финанславы белән соңгы елларда без
тарих һәм җәмгыять белеме, математика һәм информатика, математика, физика, менә шушы музыка укытучыларын да татар теле, татар әдәбияты, татар сәнгате белән таныштырып әзерләүне үзебезгә максат итеп куйдык. Ягъни алар да киләчәктә татар телендә шушы фәннәрне укый алырлык һәм татар мәдәниятен күз алларлык кадрлар булып чыгачак дип өметләнәбез. Менә алар инде соңгы 3 елда шушы юнәлештә укып килүче студентларыбыз аерым 4-5 төркемгә кадәр алабыз, кабул итәбез. Матур күренеш. Сезнең докторлык диссертациягызның темасы региональ әдәбият. Шулаймы? Менә региональ әдәбият менә бу телне саклау һәм үстерүдә нинди роль башкара? Әлбәттә, Эльзамны региональ әдәбият ул бер шартлы исем инде, чөнки татар әдәбияты һәр вакыт безнең бүгенге көндәге Русия төбәкләренең төрле төбәкләреннән чыккан татар шагыйрьләре, татар язучылары, драматурглары белән байыган. Әйтик, безнең татар әдәбиятын мисал өчен Башкортстаннан чыккан күп санлы шагыйрьләрдән, язучылардан башка күз алдына да китереп булмый. Үз вакытында Оренбург төбәгеннән, шулай ук Ульян өлкәсеннән, шулай ук Себердән чыккан язучыларыбыз татар әдәбиятын һәр вакытта байытып килгән. Чөнки ул якларда да, ул төбәкләрдә дә укыту системасы булган. Хәтта Совет чорында да онда да татар мәктәпләре яшәп килгән. Шуңа күрә региональ әдәбият дигән әдәбият инде ул гомум татар әдәбиятының бер аерылмас бер өлеше, бик бай бер өлеше, үзенчәлекле, чөнки һәр төбәк әдәбиятының да үзенчәлеге бар. Ул табигый яшәү шартларыннан да, бу халыкның тарихыннан да тора, аннан соң дөньяга карашларыннан да тора, сөйләм үзенчәлекләреннән да тора. Менә шушы бай, үзенчәлекле бай мирасны, әлбәттә, аны татар әдәбиятыннан аерып карау кирәк түгел. Без аны шушы тулы бер бөтенлек буларак өйрәндек, әлбәттә. Сезнең менә бу иҗади фәнни юлыгыз тамашачыларыбызга да кызыклы булыр дип уйлыйм. Үзегез турында үзегез сөйләү әлбәттә инде күпмедер дәрәҗәдә уңайсызлырак, шуңа да әйдәгез әле бергә менә сюжет карап китик. Рәхмәт. Флора Сайфуллина Хасанова Татарстанның Буа районы Яңа Тиншәле авылында Сәгыйд белән Дахия Хасановлар гаиләсендә 1966 елның 22 гыйнварында 6 бала булып дөньяга килә. Мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан дәүләт педагогика институтының тарих филология факультетына укырга керә һәм аны кызыл диплом белән тәмамлый. Төмән өлкәсе мәгариф департаменты чакыруы буенча Тубыл шәһәренең Надежда Константиновна Крупская исемендәге көллиятенә яңа гына ачылган татар бүлегенә татар теле һәм әдәбияты укытучысы буларак юллама белән эшкә җибәрелә. Шул ук вакытта Тубыл районы Маслова урта мәктәбендә татар теле һәм әдәбияты, рус теле һәм әдәбияты укытучысы булып, соңрак директор ярдәмчесе вазифасын да башкара. Тубыл шәһәренең Тубыл дәүләт социаль педагогика институтында татар филологиясе бүлеген ачуда катнаша һәм ассистент буларак эшкә чакырыла. Әлеге институтта 20 ел эшләү дәверендә профессор дәрәҗәсенә күтәрелә. Аның улы хезмәте белән әлеге вузда татар теле һәм әдәбияты кафедрасы ачыла. Флора Сәгыйд кызы шул кафедра белән җитәкчелек итә. Татар теле һәм әдәбияты фәннәре буенча ачылган аспирантура диссертация советының гыйльми сәркәтибе дә булып эшли. 2011 елда Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтына татар филологиясе бүлеге деканы итеп чакырыла. Бүгенге көндә әлеге институтның татар әдәбияты кафедрасын җитәкли. Флора Сәгыйтовна безнең өчен беренчеләрдән буларак зур галим, филология фәннәре докторы, профессор буларак татар әдәбиятының бүгенге торышын, аның үткәнен, тарихын, аның төрки халыклар белән бәйләнешләрен, тугандаш халыклар белән бәйләнешләрен өйрәнүче зур галиме буларак безнең өчен бик кадерле. Татар әдәбиятын өйрәнеп кенә калмый, аны пропагандалауга да зур өлеш кертә.
Флора Сәгитовна 300-дән артык фәнни һәм методик хезмәтләр, дистәдән артык монографиялар авторы. Алар төрле телләрдә дөнья күрә. Ул күп санлы халыкара, Рәсәй күләмендәге һәм Татарстанда оештырылган конференцияләрдә, симпозиумнарда чыгышлар ясый. Аның җитәкчелегендә кандидатлык һәм магистрлык диссертацияләре яклана, фәнни грантлар һәм проектлар башкарыла. Ул күп еллардан бирле безнең институтта әдәбият кафедрасын җитәкли, һәм ул җитәкләгән әдәбият кафедрасы төрле рейтингларда, институт буенча гына түгел, университет буенча фән ягыннан аласыңмы, укыту ягыннан аласыңмы, тәрбия эшчәнлеге буенча аласыңмы, һәр вакыт алдагы урыннарда була. Флора Сәгит кызы Сәйфуллина халык мәгарифе отличнигы, югары һөнәри белем бирүнең мактаулы хезмәткәре, Татарстанның ат казанган укытучысы, Татарстан Республикасының мәгарифтәге казанышлары өчен күкрәк билгеләренә лаек булган әдәбият белгече, күп санлы мактау грамоталары, рәхмәт хатлары белән бүләкләнгән галимә. Бик күркәм хезмәт юлы үткәнсез, субханалла, сокланырлык. Менә Себер якларында эшләргә насыйп булган үзегезгә. 90-нчы еллар бу инде милли хәрәкәтләр белән бәйле еллар. Ничек узды Себердә бу хәрәкәтләр? Әлбәттә, менә тормыш юлын күз алдына китергәч, шактый гына юл үткән икән. Бик кызык булып китте үземә дә. Чынлап та 90-нчы еллар, без 89-нчы елда укуны тәмамладык. Һәм менә шушында беренче тапкыр безнең институтка Төмән өлкәсеннән департамент образования дип әйтәбез инде, шуннан чакыру белән бер төркем чакыручылар килде дип әйтик инде, бер төркем укытучылар килде. Ахырдан инде әлеге укытучыларның Табул педагогика институтыннан булуында һәм методистлар булуында аңладым. Һәм алар менә өлкәдә милли хәрәкәт башлануын һәм үз вакытында 50-60 елларда әле бу педагогика институтында татар бүлеге булган, рус татар бүлеге, татар бүлеге булган. Ләкин алар әзерләгән кадрлар инде менә 90-нчы елларга олыгайганнар. Хәзер яңадан да өлкәдә шушындый күтәрелеш бара. Шуңа күрә менә милли кадрлар Айрыча Казаннан ярдәм кирәге турында бик ачынып сөйләделәр, ярдәм сорадылар. Һәм без инде менә бүлектә ул вакытта әле төрле төбәкләргә бүленеш бара иде, укытучылар кайда юллама ала. Менә без берничә кыз шушы институтны тәмамлаган, Казан педагогика институтын тәмамладык вакытында. Без ничектер ашкынып, менә шушы чакыруга кушылып, йөрәк аша бәлки үткәргәнбездер, бәлки уйлап та бетерелмәгән булгандыр аның ничек иттерәчәген. Менә шунда без җилкенеп, шушы Төмән өлкәсенә инде укытучы буларак, татар әдәбиятын, телен җиткерүче буларак дип әйтик инде, шушында юлга чыктык. Ул юл минем өчен шактый озак булды, озакка сузылды. 20 ел? Әйе. Сез анда хезмәт иткәнсез, яшәгәнсез. Әйе, чынында ул 22 ел булды. Әйе, чөнки беренче елда мин әйткәнчә педагогика көллиятендә һәм мәктәптә укыттым. Аннан соң 90-нчы елда әлеге институтта татар бүлеге ачтык бергәләп, төркем җыйдык. Һәм инде менә шуннан әлеге мәгърифәтчелек юлы башланды дип әйтәсем килә. Шундап та анда яшәүче менә татарлар безнең Казан татарларыннан бик аерылалармы? Әлбәттә, һәрбер төбәкнең алда әйткәнемчә үзенчәлекләре бар. Аларның менә милли сыйфатлары буларак, алар инде шундый кырыс һава шартларында яшәп, шушы Татарстаннан бик читтә булса да, татар рухын, татар менә үз аңын дип әйтеп була саклап калырга омтылган халык. Аларның Казаннан килгән без әле яшь укытучыларга мөнәсәбәтен күреп без шаккаттык. Шул катлы хөрмәт белән алар менә беренче елларда бик сәер тыела иде. Чөнки алар безгә апа дип эндәшә иде. Олы яшьлек укытучылар, мәсәлән, хөрмәт итеп, мәктәп директоры әйтик, бик олы яшьлек иде инде, Рәшидә Корбановна, мәсәлән, мин эшләгән мәктәптә ул миңа апа дип дәшә торган иде. Чөнки
менә шундый укытучы, татар теле укытучысы дигән мәгънә салына. Бүгенге көндә дә менә сезгә укучыларыгыз, студентларыгыз шулай хөрмәт белән карасыннар. Бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Кызганычка каршы вакытыгыз шулай санаулы безнең. Уңышлар телибез сезгә. Туктап калмагыз. Һәр вакытта да менә шушы туган телебезне, татар телебезне саклап калды, үстерүдә матур эшләр башкарырга язсын безгә. Бик зур рәхмәт сезгә дә. Уңышлар телим, хәерле көннәр барчабызга. Шулай булсын. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.